Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без гүзәл хатын-кыз Насырова Динара Иршат кызына юллыйбыз. Бүген 3 октябрь көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әнисе Суфия, әтисе Иршат, сеңлесе Илнара, кызы Аминочка, Зөлфия апасы, Фагил абысы, Азалия һәм Илнар, Фаил һәм Альбина кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Котлалмабыз 30 ел элек гаиләбез күгендә беренче йолдызыбыз булып Иске Кулатка районы Вязовыгай авылында якты дөньяга аваз салды. Мәктәпне тәмамлап, үзенең хыялын дөньяга ашырып, медицина кыллиятын тәмамлады. Ак күңелле, пак күңелле фәрештәбез гомере буе кешеләргә ярдәм итәргә ашкынып тора. Шуңадыр, шәфкать туташы һөнәре аның сайлавына туры килде. Нинди генә эшкә алынмасын, ул барысын да башкара ала. Бер эштән дә баш тартмыйча җиң сызганып эшли. Йөрәгебезне тынычландыручы, күзләребезне сокландыручы, тормышыбызны мәгънә белән тулыландыручы газизыбыз безнең. Һәрбер кеше бала үстергәндә аңа тәрбия бирергә, итагатьле итеп үстерергә тырыша. Без дә кызыбыз, Алладан көне-төне сиңа бәхет һәм саулыклы озын гомер сорадык. Менә инде син үзеңнең матур 30 яшьлек юбилееңне да каршы аласың. Син безнең бар теләкләребезне, куйган максатларыбызны да тормышка ашырдың. Яраткан оныгыбыз Аминочканы безгә бүләк иттең. Бу матур бәйрәмеңдә без иң беренчедән сиңа бар кылган изгелекләрең өчен, йөзебезгә кызыллык китермичә, гаиләбез горурлыгы булып яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Балам диеп өзелә минем сагыну тулы йөрәгем. Син бит кызым, бәхетем дә, карт көнемдә терәгем. Кызым дигән сайын безнең канатлана күңелләр, оныгыма шатланабыз, без бит ялгыз түгелләр. Хәлегездән килә сезнең актарырга тауларны, ешрак килеп җылытыгыз без сагынган җаннарны. Шәйләребез кайнар тора, һәр чак юлда күзебез. Сагынабыз балакайлар, бигрәк ерак үзегез. Балакаем, котлы булсын синең туган көннәрең, исәнлектә, иминлектә усынла гомерләрең. Кадерле Динара, бар матур теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенге дәйгел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында.
yaşa мәңге яшь булмыш